Юморның кулинарияға аш-су өлкәсенә катнашы бармы? Әлбәттә, 100% катнашы була, әгәр дә инде тәмле ашлар пешерүчеләр үзләре юморист булсалар. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм бездә кунакта бүген чынлап та бик күңелле ике егет, ике күңелле тандем, дуэт дисәк тә буладыр инде. Юморны астын искә китергән, гомумән иңләгән, буйлаган. Озын сүзне кыскасы, минем сул ягымда бүген юмор һәм пародия остасы Рифат Зарипов, аның көндәше бүген, ягъни оппоненты Рамил Шарапов. Монда алкышлар. Сәлам Рифат. Сәлам. Сәлам булар. Икесе бергә алар Шаза. Шазалар. Шазалар. Беренчедән шатбыз күрергә сезне. Үзебезнең ашлы бүлмәсендә. Мин сезгә карарым, бүләкләрегезгә карыйм. Салып килдер дип. Рамиллекин карыйган. Иң беренче Рамилдән башлый. Булат бу шәй. Без инде теге татарлар һәр вакыт илтәблә торган. Моны шәк дип тора. Бу инде миннән кичкенә диска. Шәй кирәкме дискасым? Шәй кирәк. Кара шәй дигән мин яраткан. Рәхмәт. Һәм инде бу диск бүләккә, истәлеккә сагынсаң карарсың. Исеме шәй дип аталамы? Шарап шоу дип әйтәсез. Рәхмәт. Менә шул, рәхмәт. Дискларда яратабыз. Миннән дә бүләк. Миндә дә бүләк кирәк булачак, Рифат. Ну диск инде һәрберебездә дә бар, диска шулай ук сезгә Рамилдәгенә тарихи истәлек. Менә Рамил шәй эчәбез, шәй эчкәннән соң матур иттереп, шәй эчкәннән соң дуа кылырга кирәк бит. Инде шушына карап дуа кылырсыз, инде бер үзегезнең бер пышмакта, теге руш әйткәндә кухняда, аш-су бүлмәсендә бер шәй истәле янында. Шәй истәле янында торсын дип тарихи истәлек шулай ук сезгә биреп калдырасы килә. Рәхмәт җегетләр, шундый матур бүләкләрегезгә. Үзегезгә рәхмәт, чакыруыгызга рәхмәт. Бүләк белән инде тапшыруыбызны башларга вакыт җитте. Менә җегетләр, башта аңлатып узыйм, нәрсә эшләргә кирәк буласын. Менә бирелгән ризыклардан, менә булардан тавык, һәм монда яшелчәләр. Булардан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Нидер кайнар аш һәм берәр төрле салат җитә. Артыгы кирәк түгел. Пешерә беләсезме? Минем күзләремә карап әйтегез. Пешерә беләбез. Син безнең гәүдәгә карап үзең әйт инде. Без пешерә дә белә торганга ашамаган, ашый торганга да ашамаган. Шуның кебек. Тавыктан нәрсә ясый беләсез? Берәр мине шаккаттыра торган. Ну Рифат шаккаттыра. Шаккаттыра торган дип инде син инде шаккаттырып булмас инде, Влад абзый. Шулай да. Менә тавыкны күргәч, минем искә төшә менә теге тавыктан матур иттереп, кискәләп тавык шашлыгы ясарга дип уйлап торам әле мин мондагы теге яшелчәләрендә күргәч, шулар белән бергә мариновать итеп ясап, ул Духовкада буламы табадан? Духовкада була, башта. Әгәр мөмкинчелекләр булса. Кисәргә кирәк була инде, буларның барысын да эшли башларгадыр дип уйлыйм инде мин. Ниндирәк салат? Менә салатка килгәндә инде бу минем үземнең дә безнең гаилә белән яратабыз. Менә баклажан күргәч инде эретләр китәм. Шунда әйтәм, көлмә. Без менә үзебезнең бакчада менә бер ягына бәрәңге чәчәбез, бер ягына баклажан чәчәбез. Ишетәсең аны? Нишәтә ашар өчен инде? Юк. Бүген салат ясыйм. Баклажан салаты. Баклажан салаты була берсе. Беренче эштәп ашаган бар икән. Рамил, син. Рифатның ризыгына карап торып булмас. Ну без Рифатны гына ашыйбыз икән. Безгә ашарга. Бездә дә тавык шул инде, бөтен ингредиентлар бар. Мин теге гастрольдән кайтканда һәр вакыт хатын миңа рулет ясап бирә, теге тавыкны күргәч, теге нормаль молоток белән чүкеш белән бәреп. Шуның үстенә нәрсәле ул менә ветчинаны турап. Шул ветчина. Әкертеңә төреп, һәм инде пешерәбез инде микроволновкада. Микроволновкада пешерәсез. Кайбәт икән. Менә әйтәм, пешерә белмәй ул. Юк инде. Духовкада бүген. Сездә духовка. Бездә духовка. Ну бездә микроволновка. Инде гарнирга нарсын бәрәңгене уртага ярып, әлбәттә соус ясап, шуны фольгага төреп, инде тоже пешерәбез. Салат. Син баклажанны не ясый алмыйсың, диye. Син башка төрле салат уйлап чыгар хәзер. Кара әле, монда да Рифатныкын куйган. Ну безнең салат инде шулай ук перец бар, борщ, һәм инде сыр, бөтенесе менә мелкий кусочкларга турап, шуларны майонез белән бутыйбыз да салат килеп чыгарга тиеш. Җегетләр, сез тавыкны турый торыгыз, яисә эшкәртә торыгыз. Мин бу вакытта тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыяте хакында җылы сүзләремне әйтим әле. Кукмара Сөдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба.
Германия технологиясы бойынша үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Оңайлык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, Кукмара савыт сабарын алганда менә карап менә күрәсезме? Менә вакытны Фирменный Кукмар дип язылган фирменный логотиплары бар. Алданмагыз, башка төрле савыт саба алып, бары тик сыйфатлы, яхшы. Без сезгә ышанабыз. Сабалары гына алабыз. Рәхмәт. Я җегетләр, мин күреп торам, җиңсезганып эшкә башладыгыз. Берегез Менә бусын юк, салдырасын тирене. Тауыкны шишендерәбез. Яра, шундук мәзәк кешеләрдән гадәттә инде сыйлар мәзәк. Тауык турында берәр мәзәк. Ай, тауык турында мәзәк Рамил белә инде. Рамил. Мен әтәш турында Рифат тауык турында. Яра инде әтәш тауыгы. Кайсысы? Менә сез белгән. Син Рифат дигән сөйләгән бит. Нәрсәне? Каулап бара, әтәш каулап бара. Теге бар бит кызык бер мәсәлә. Ey, аны бит инде бөтен Татарстанга дан булып бит инде. Безнең бит әле тапшыруга беренче килогез. Бер әтәш. Әйе. Бер әтәш тавыкны куа икән. Ну тотсам дип барады. Алдан тавык игрә икән. Әллә тоттырга инде, әллә тоттырга. Юк, бу яңа мәзәк. Бу яңа мәзәк әймен. Сез менә ябыклыгыз буенча легендалар җырлыйсызмы? Монда да шунардан көләләр икән. Монда да шунда көләләр әлбәттә. Бу нәрсә белән бәйле? Нәсел шундыймы? Диета тоту бу. Нинди диета инде? Нинди диета? Неужели ашамыйсыз инде? Әйдә, килемәгез инде. Гончи порода бит. Гончи породадан аңлашылды. Шулай. Без ашыйбыз. Безнең минем мәшән ашаганым кылакка китә. Синең кая китә? Минем ашаган акылга кит. Минем акыл. Нәрсә җитми? Кемгә нәрсә җитми? Я. Хатыннар пешереп ашатадыр бит инде, ләкин гастрольдә бит җиргәндә ашап булмыймы? Әллә шул. Безнең теге иләнү бераз тазар булмасмы дип иләнгән идек. Әйе. Кирәндегез дә гастрольгә чыгып киттегезме? Кире китте ахры, никак шул состояниедә йөрибез әле. Без күбрәк движениедә бит, сикерәбез, йөгерәбез. Тазарга вакыт юк. Я, дуслар, безнең монда эш кызды, эш инде әйтәләр үле ноктасыннан алга китте. Бу вакытта күрәсезме, безнең Рифат шундый элгер җыеп булып чыкты. Тавыгын бераздан маринадка да калды син. Башында салган 15 минут торган тиеш. Калдырыз. 15 минутта күпме тора. Рамилнең тавыгы шулай инде маринадланды кебек эме? Маринадланды. Безнең рөлдә ясына калды бит. Без инде менә чеснок белән сырны. Сыр. Исе чыкты. Сарымсак исе чыкты. Сезгә дә җибәрик әле. Телевизорлар аша. Хирләмәгез дип. Сарымсак. Һәм инде безгә Ветчина. Ветчина хәтурага кирәк булачак. Әйдә, тура. Всё, булды. Турада тиредә аннан соң безнең мич кызды, икегезнекен дә. Бу вакытта суган кирәк, суган турара кирәк була. Суганны бу теге шпажлык шунда кертелешен әле менә безгә перец та кирәк була бурышта. Шунда куябыз, бусында куябыз. Бисмилlah. Эшләгез кисегез, дия, туган як, туган үскән җирләр, синеке инде ул безнең Оренбур, синеке Буа ягы. Синеке Буа. Шулай бит. Синең менә укыган мин бер интервью, әңгәмә. Әти тракторчы, әни җыштыручы дип. Мәктәптә. Мәктәптә. Юморист каян чыккан? Юморист. Шул Менә нәрсә, этәргеч нәрсә сәбәп булган синең юморизмың? Син абыйларың юмористмы? юморист дип, ул инде Ну, шаяру бар инде. шаяру бар инде, бөтен шунда бар менә. Алар миңа караганда юморныйрак абыйлар. Шулаймы? Шулай. Абыйлар бит җитди кешегә ошаганнар. Ирактан. Без барыбыз да шаган. Без бит инде монча ташы карап тәрбияләнеп үскән балалар. Шуңадыр инде ул. Беренче тәргеш димәк, Беренче тәргеш монча ташын карап, без үзебезнең авылда хәтта шулар монча ташларын карыйдыр та, шуларның теге нәрсә скетчларын, сценкаларын чыгып уйныйдыр авылда үзебезнең группаларны төзегәнек, Акана дигән группа ясаган үзебезгә. Абыйларың катнашадыр монда. Абыйлар уйлап чыгарган әйбер ул. Абыйлар уйлап чыгарган, бу юморист булып җире хәзер. Юморист. Абыйларыңа процент түлисеңме? Бергә эшләйбез, процентлары бара, барсы да. Абыйларны эшкә алу синең идея булдымы? Алар килдерме дикәш? Алар мин өчен китте бит әле. Юк. Без мине Салават абыйда эшләдерем. 4 Салават абыйда минем уртанча абый килде монда, Илсия. Менә монда су салырга кирәк, уксус салырга кирәк. Аларга. Соус монда. Кызганнан Карап та карый Рифат, чөнки хәзер соус һәм су белән. Менә шулай җитәдер ул дип саныйм мин. Нәрсә китереп чыгарырсың инде? Шунда саласы була, алар шунда саласы була.
Барсам бергә менә ишунда суган мисаллар әйтәләр. Уксус белән су монда, Туганда шуны тоттыңдыр. суганнан да булай Энчикте ярый. Дип уйлыйм мин. Менә Әйе шул килде, Илсия Бәдретдинов. Илсия Бәдретдинов да эшли башлады, Кем булып? Анда газели бар, аппаратура, оператор дип атала мидел, водитель да, оператор да булып бирде. Аннан инде теге мин Салават абыдан киттем, ул Илсиядан китте, берләштек тә, шундый идея килеп туды, әйдә безгә эшли башларга вакыт дигән. Бергә. Эшли башларга, бергә бул. И шул вакытта инде безнең сәхнәдә дә китте, телевидениедә дә китте эшләр. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгаланың бер теге әйтелгән ни булгандыр инде. Сәгате сукты, Аллага шөкер, шуннан башланып китте. Әйе, юк, ишенче абый. Аннан безнең эш башлагач инде алар бит икесе дә нефтьчеләр, нефтяниклар иде. Берсе гаишник иде әле, Илдусовый гаишник иде. Все охвачено менде. Все захвачено. Алар анда авылда яткырып булмый бит инде. Чакырып китердек аларны монда. Бергәләп эшли башладык. Хәзер инде 3 ел бергә эшлибез, бергә яшибез. Авыр түгелме бит, анда бит туганнарың белән эш йөртмәделәр, теге акча бүленеше. Акча бит монда булай, моныкы булай, яисә анда хатында әйтергә мөмкиннәр. Карале. Кысытлык кертергә мөмкиннәр арага. Безгә бөтенесе аптырый инде шулай бер. Ничек киленнәр талашып Менә киленнәр әйтергән. Кара тегенеке алган әнә машинасын иде. Нишлә безнеке юк әле? Безләрсә ким әле? Без азрак эшлибезме дип, Бит мөмкин бит андай бер. Бу мин шаярум әлбәттә. Менә бу шаяруда, но тормышта барсы да бардыр инде ул. Теге гел теге елмаеп яшәмибез, теге була, теге без талашып сугышкан яшәгән юк инде. Бергә яшәсәк тә теге һәрберебезнең үзенең урыны бар, үзенең урынын һәрберебез беләбез. Олы кеше була белә, кеше була, уртанчы кеше була. Ну, барыбер хедлайнер тип йолдыз дип әйтик, монда син бит инде бар. Ну, Солист. Шулайдыр инде, ну, ничек дип әйтим икән. Шулай инде, яра. Ансамбль команда деген. Теге нигә угылга Нигә уңайсызларга калдырасың исеме? Ярар инде, ярар. Иң мөһиме шибелгә чаралай, бу молодцы. Монда афәрин дигән сүздән башка сүзем юк. Әле менә Рамилне эшкә алгансың. Менә сезнең хезмәттәшлек каян башланды? Син Буа сатир театрында эшләдең 5 ел. Біз мен енді өзім башлап Қазан театр училищесін тәмамладым. Һәм енді Раил Садриев жетекшілігінде Буа дәулет сатир театрына эшләргә кайттым. Мен үзем дә шул яктан бит инде. Без Раил абый белән бер авылдан. Инде 5 ел. Даже. Дәйе. Латыпов та безнең авылдан, Рафаил Латыпов. Без әлбәттә тиң кызыгы бөтенебез бер урамнан. Урамы белән килгән мәллә. Әйе. Исендә бераз. Раил Садриев, мен, Рафаил Латыпов. Біз енді 5 жыл эшләдек тә, біз дейменде мен театрда эшләгәч, аннан соң да картина гаилә барлыкка килде, малай туды. Уйладык та мәктәпне бетергәч тә куядыр китәләр. Тик үземнең мәктәбемне тәмамлап театрда. Бу театрга рәхмәт. Хәзер мөнәсәбәтләр яхшымы Раил абый белән? Аралашасызмы? Без бит инде әрләшеп талашып китмәдек. Юк, теге һәрбер әйбернең үз вакыты, урыны була диләр. Әйе. Хәзерге вакытта инде кайткач, ул эшләр шөгыльләнә, мин үз эшем белән күрешеп килибез кайсы вакыт. Һәм инде Рифат белән танышып киттек тә бергәләп дуэтта юморист буларак эшли башладык. Икегезнең дә комплекция туры килә. Әйе, десовой категория. Десовой категория. Ну, кулакларда синең мәйтмәсен Рифатның бик кечкенә дип. Рамил, минекен чыктысың әле син? Минекен дисең әле син? Димовочка. Минекенде Димовочка. Миннән көлә. Ну, без кая барсак та теге кайсы вакыт аерылырга туры килә. Я мин үземнеке сольник концертларга чыгып китсәм, авылларда, монда районнардамы Рифатны сырыйлар. Мин барсам, мине сырыйлар. Шуңа күрә без инде хәзер шазы берләште дә, икәү бергә теге үзебезнең русский бабки дип йөртәбез инде без. Бергә булгач, һәм инде гастрольләрдә дуэт юморлар чыгарып, бергәләп халык күңелен күреп йөрибез. Яхшы. Уңышлы булсын. Амин, шулай булсын. Менә тагын сорар иде булар. Ничек акчаны беләсез дип. Юк, аңса җиткермим. Мин анда тикшермим ансын. Әгәр дә моңа эшләп килгәнсез икән, димәк җаен тапкансыздыр инде. Рәхмәт. Дип нәтиҗә чыгарам. Я Син мине кертеп булды бит инде бу. Бу синең кирпене. Ну это, понимаете, вот это по финшойскому у меня. Я, минем сұрысы келген нәрсе білесіңме нәрсе? Юмор менә, юмор каян туа? Үзегез уйлап чыгарасызмы? Нәрсәдер көн кадаганда булган проблеманы әйләндереп саласызмы? Менә юктан да менә
Түрлі. Кында тудырып була маны. Түрліше Бірге болады. отырасыз, мозговой штурм буламы шундай. Мозговой штурмдар болады. Ну, юмор битінде ауыр бит енді оның іштері. Ауыр әлбәттә, аны эшләргә кирәк. Нинди эшне алсаң да ауырдыр инде, жеңіл эш юктыр инде. Сездә юк. Ну, минем инде өзümчә уйлаганда дип саныйм инде. Теге тормыштан булган хәлләрдән алып сөйләргә тырышам мин теге. Син арын җыеп барасың, блокнотка теркәп барасың. Җыеп барам, блокнотка язып барам. Я инде истәп алып бара. Я сөйлиләр. Я сөйлиләр, берәр сөйлиләр, берәр мәҗлескә барасың, Кызык я әйтер, берәр иә. нәрсәдер эшләргә барасың да, миңа эшпаҗоклар кирәк иде. Менә шулар Помидор турадымы сиңа? Менә турамаган икән, гафу итегез. Әйе. Менә тормыштан чыга бит инде ул бөтен кызыкта, мәзәктә. Шуларны үзең шәрәк, үзгәртебрәк сөйләргә тырышам инде мин аны. Әгәр дә менә махсус тудырырга теләсәң юморны. Мәсәлән, берәр төрле аласың тема. Менә тавык темасы. Менә Тавык темасы, пешерү темасы. юмор Пешерү. тудырырга, пешерү. Интернетка керәсең, Яндекс. Йо, интернет бит ул бөтен кешедә дә бар. Мин әйтәм һәр вакыт. Эксклюзив булырга. Эксклюзив, ну, буладыр инде, алай да эшләп була. Төрлечә эшлибез инде. Мәзәкләр бит нелар шул кабаттан аны башка кешегә сөйләргә мөмкин. Әйе. Асы бит әгәр дә кеше мәзәген сөйләсәң әйтә, син моныкын сөйләдең, я теңә әйтә, син моныкын сөйләдең дип әйтергә Ну, миңа интернетта күп язалар, теге авыллардан, теге хәзер бит инде Булган хәлләрне. кызык булган хәлләрне әбиләр, абыйлар, апалар, я телефоннарын җибәрәләр, миңа шалтырата әле, минем туган белән шундый хәл булган иде, шалтыратасың. Кайсы кызык була, кайсы инде теге алар өчен генә кызык була ул, теге бөтенесенә сәхнәдән чыгып сөйләп торганда юк бит әле аның. Күбрәк шундый әйберләр инде. Менә кыймән. Кай вакытта инде менә Менә кой күбрәк әсер әйе, Рамил белән бергә утырабыз һәм шулай бергә төркем белән бергә җыелабыз да 8-9 кеше я мунчада, я кая, я Мозговой китә. штурм инде менә. Насы уйлап карыйсыз. Я, җегетләр, безнең вакыт. Ага. Вакыт Вакытта монда бөтенләй бер әзер, мин Әзер. шпажок кирәк әймә шуларны тутырырга, тыгарга. Мин Әйдә, мин сиңа савыт бирәм. Савытта булса бөтенләй әйбәт була. Савыт пешерәчендәме? Синең ничек хәлләр? Син биттеме әле? Минем менә була тавыктан кирпе ясадым. Әй. Күрдек, По-феншуйски. күрдек кирпеңне. Хәзер бездә куябыз инде жаритрге. Чик жарит итәм. Сөйлә менә бир савытыңны синдә. Хәзер. Майлап алыйк әле савытларыгызны. Куй Майлап, монда куй. пожалуйста. Бергәләп. Шулай. Исән Өйрәтәм, сау мин гына. сезне өйрәтәм пешерергә. Тавык, Кайткач бер тавыктан кеше булса инде нормаль. сөендерерсез. Тавыктан кеше чыкмый инде. Юк инде кешечә булсын. Тавыктан кеше чыкты. Аша үзеңнең яраткан ризыгыз нәрсә менә? Кирәп ашый торган, яратып ашый торган. Нинди ризыгы бар? Изеп алырлык. Ярар, әйе, сезнең авылдагы фирменный ризык менә әниң пешерә торган, шулай дип сорый каласыз. Әни инде барсын да әни пешерергә барсын да теге Иң яраткан. яратып башлады. Бәлеш, әни бәлеш пешерә инде. Әни бәлеше. Әни бәлеше Әни башка, Диләрә бәлешне нәрсә белән аерыла? Диләрә Рифатның хатыны. Диләрә әле алай бәлеш Пешерә белми гүлмә. бәшенә. Әлбәттә пешергән иде. Бөтен яга пешергәне бар. Өйрәтәм генә ди. Әле бәлеш белән сылаганы юк әле дә, булыр Алла берсә. Әле бит әле күпме генә яши. Әле бит әле 2 ел. 2 ел гына яшибез. Әле үзе дә бала бит әле ул 20. Мин Синнән дә яшерәкме? миннән дә яшерәк инде. Миннән 5 яшькә яшерәк ул. Монда кемне өйрәтә икән соң? Ул мине өйрәтә инде. Мин аны өйрәтә. Синең хәлләр? Синең ул яктан ничек? Гаиләдә кем Минем кемне өйрәтә? гаиләдә өйрәтә дип инде. Минем хатын главный инде, мин кайтып кергән юк. Балалар нул тәрбияле, янарга сабырлык. Мин илә булмаганда ул главный. Ой, мин кайтсам, мин шунда бераз кайсы вакыт Күрсәтеп алган барсын үзеңне. күрсәтә алсаң. Күрсәтеп өлгерсәм дисең. Моны ничек салырга икән? Нәрсә белән сыйлый, так. Шулай иттереп куясың, матур иттереп. Менә бик матур килеп чыкты. Син күрәсеңме? Без анда берничә не төзәрбез дә шулай. Духовкага сатабыз. Әйе. Менә бит. Бездә инде идә һәр вакыт теге иң яраткан ризык инде ул. Теге татарларда дип әйтәм. Теге шынтыкма шашы бит инде идәге теге татарларча. Кул белән баскан. Әйе, кул белән баскан. Маштамын дип калын мәлле. Калын булса, үзем калын булыр иде әле. Теге катык белән әйбәт иттереп. Токмашны катык белән ашыйсыз. Әйе. Сездә ничек? Бездә бик алай эшләмиләр. Бездә катыкны аерым ашыйлар. Әйе, Мин күрдем. Токмаш белән түгел. Безнең якларда шулай. Яхшы дуслар, безнең рекламага китер вакыт килеп җитә. Шуңа мин күрсәтеп алайм. Рамилнең менә бу кулинар шедевры инде әзер. Бу вакытта әзерләнеп бетте диярлек Рифатның шашлыгы. Без бу тавыкларны сатабыз хәзер мичкә, кайнар мичкә, ягъни духовкага. Ә сез бу вакытта карагыз тәмле көрәштә реклама.
Dostlar, təmli kreşimiz devam etək. Sizə çirən bizdə qonaqda bugün bik көңіллі jigitlər, юмор, parodiya, satira ustaları Rifat Zaripov һәм Рамил Мушарапов. Рамил Шарапов. Бұлай Шаза. Шаза. Неге за шат olur? Потому что шаза. Шаза якынырақ Шаза. әйтіліші. Яра. Достар, реклама барған уақытта біз инде заттық тауықтарны мишкә, духовкаға. Бұл вақытта біз мына онда Рамил нәрселер тағын әзірлемекші бұл ақыраз. Аңлат, нәрсе бұл, нәрсе болашақ? Бұл бәрәңгі. Бұл бәрәңгі, көрдім. Бәрәңгіні ikkiге бөлдік. Һәм инде менә сливочный маслода біз ясадық соус. Бұл атабы менә шунда чеснок, тұз ингредиентларны бутап, хәзер инде біз менә шуны бәрәңгісіне салабыз да, һәм инде фольгаға тіріп, мишкә. Мишкә сатабыз. Әдеш ішлік, чөнки ана япышып шығасы да бар. Бұл вақытта ай-ай, шундай зур диққат, игътибар белән нәрсә. Тешләрне сата-сата менә. Мұны ничә дәбез біз аннан? Бұл суғанны хәзер баклажан белән бергә кыздырырга кирәк була. Кая син мактанга тай кукмара. Аллар бездә монда шактый күп. Кызылы кирәкме, сырысы кирәкме? Кайсын теләсәң дә бар. Кайсы да ярый. Кайсы әйбәт пешерә ди. Так, Рамил. Қаушама, ямен. Бітісі бір фольгаға түгілдер бит? Айырма. Айырма, Әрбірсіне ме? Конечно. Әйдәлі. Кімдер аңламыша қалды, соус... Салынды. Соусын айтам әлі мен. Соус ақмай, әреттірген ақмай, аңа қушылған сарымсақ, біраз ғана тұз дәстірген ше. Мен саған соғытта берем башқа соғыт, мен мұнда әдетсе башталарына сіз. Елар саңа духовкаға затырбыз. Суғанығыз жылата тұрған. Суған шундай біздің? Суған шундай. Сені нәрсе жылатсаға. Салатабы шундай жылы бар. Салатабы, сен салатабы ішеді неше ел? Салатабы да... Қазір мүнәсәбәтлері неше? Аллаға шүкір, бек әйбәт. Сенің билетларыңа да анда yazылған тұғым, сен салават? Салават жырт ятыр деп. Билетлатық афиші да бар ол менің. Салатабының қайыр фатихасын алып кеткеш, енді әлбәтті башлаған сеге ұнытырға ярамай бітін ұстазыны, ұстазшыларыны. Сен істілегін білән білдірттің ме? Есі айтты, тәк, Рифат, менен кетесің екен мұна бүтін жерге сен қойырға тиіш. Жоқ, алай демеді. Мені өзім сұрадым, айтам Салатабай, сенің қанат астында оқығаш, шіләгаш, айтам шылай етек әлі. Яры үскәнім деді, ешек тілесің шылай ет. 24 сағат, шол уақыттан ендегіне проблема болса да, келдеген болды әлі өзі. Солай, өзіне көре. Ендегіне проблема болса да, менде алай ерген жоқ. Сіз міне ерейсіз башқа кішілерінің башқа юмор театрларының концертларына шылай бет? Оралашқа Мұча ташында болды. Мұча болды. Нешек программалары? Мұча ташы енді анда... Нашар бола алмай? Нашар бола алмай. Ол интервьюны шығарған сұрағаннар, ол енді бренд, легенда Мұча ташлары. Олар шәп. Өзіңіз шақырасың саңаларына? Сіздікіне ерелер ме? Түбән камада болғанда келгенләр еді, ұзған ел яшьләр, қызлары, егетләре келгенләр, олар қарап кеткенләр еді. Онда нәрселер өзіңізге аласыз ма? Анализ ясыз мүтәд, бұлай етерге керек, бұлай ярамай. Мұнда қабатланмас та керек. Қарайсың енді, тәжірі... Яңалық табасың. Яңалық табасың, өзіңнікіннен ял етіп болса да тұрасың. Шунысы бар. Менде көпшілік Камал театрына ерем, спектакльларға ерге тұршам, концертларға. Қазір соңғы ел соңғарада шетел түгіл енді өзі біздің рус концертларын бірде қараған жоқ, юморларын, нелерін телевизорда ғана қараған бар енді. Оларға да әзгіне ерге деген есеп туа башлады міне. Так, жігіттер, сұрау бергенше, бұл әзір ме енді? Әзір болады. Бұл көп түгіл, ләкин тәмлі. Бұларға тиіш. Ұзатабыз ұстар. Тауықлар піша. Мен сұрысымда татар юмор сәңғаты әлі жетерлік дәрежеде өсті ме? Әлі керек мүл таған юмористер, үлкеде, әлі бұл өсіш шырында ма? Ейсе енді міне қазіранда бар. Мұнша ташы бар, анады Рәушілер бар, Буа сатира театры бар, Данир Сабиров бар, Рифат Зарипов, Рамил Шарапов. Керегінде юмор. Әлі керек мұ таған әлі? Неше керек мәсін енді? Халық әлі ере алырдық мұ яңаларға да деп етесің? Ереді, халыққа енді сайларға мүмкіншілік көбірек болса, әйбәтірек бет енді. Ішлесің? Конечно. Барсы да болсын. Міне 700 штук жыршы дейлер, 700 штук жыршы жырлар бірелер бітер. Нешлеп юмористар 7 штук күні болырға дейіш. Болсын шылайық, бек көп болсын. Шынаты ос көбі керек, еме татарлар үшін? Ос көбі керек, татарлар үшін. Әйінді рус каналларын қарасаң, енді юмордан көп нәрсе жоқ.
Анда гел юморда гына. Гел юмордан тора, гел шайырдан тора. Менә бар теге стендап дигән бер санды карыйсызмы? Карыйбыз, аларда мен- карыйбыз стендапларын. Павел Волюлар Казан. Ну безнең татарның шунысы ни бит? Үзең язасың, үзең сөйлисең, үзең шуны режиссер кебек тә кыласың. Күлдермәкче дә буласың, күлмәсәләр көлтән җибәрәсең дигән шикелле. Бөтенләй бер үзеңә кала, артистның үзенә кала. Анда да шул ук бит инде стендап үзең уйлап чыгарган инде. Стендап үзең уйлап чыгарган, русларның бөтен барыбер теге еврейлар команда бергә Команда, эшләр, бергә топлыйлар, аларның язучылары бар, Әлбәттә, шашлар. әлбәттә инде бер команда. У сезнең дә Дип бит сөйлиләр инде. Сирил. Күргән юк. Күргән юк бит, күргән юк. Рамил, Әйе. менә син биттә бәйләнәр инде. Кошыңа. Әйе. Ошаңа ул син бала чактан шыбылдымы махсус кырып җибәрдеңме үссен әле күбрәк дип. Юк инде ул. Яисә алып утырттыңмы, кадәр күчереп утырттыңмы? Ул минем нәселдән Үзең килгән. нәселдән киләме чынлап? Әйе, ул мен күбрәк әни ягыннан килгән. Мин кош белән әнигә шаган. Әле укыган вакытта ул пробил тырай. Аннан үскә шәкерткә кушыл Кыра башлады. кырып тормадык. И бу театрда эшләгән вакытта безнең Илсия дигән бик тоды кызга дус бар иде. Мен карап йөрде дә, чөт прикол белән генә Mazda дигәч, шушы Mazda дигән кирип калды. Инде кая гына барма, Mazda логотипы машинасы, Mazda Әй. машинасы логотипы нәрсә? тоташ бит шат. Ага. Һәм көләләр инде, кая барсам, Mazda килдеме, тиге исем фамилия белән дә әйтмиләр. Хәзер тагылды сиңа. Рифат килеп йөри әле. Каршың Mazda ди, тагы нәрсә? Колаклар аудио. Әйе. Үзең берәр төрле кушаматтагасыңмы соң? Бер-берегезгә нинди кушаматлар айтагыз? Бер-берегездән ничек көләсез? Бер-беребездән Бер-беребездән алай көлмибездер инде. Мөмкиндер мәсәлән, мине булар күбрәк ярата, мине булар ярата дип анда. Бәлкем Ну Рамил, мине шундый тамашачы килде, Рифат миңа ул- бу тамашачы килде. Ничек беләсез? Кем тамашачыны кемгә килгәне? Залда булар төшә, мәсәлән, бу бер җырчыга килдеме, бер җырчыга. Солянка булса монда ничек айырасыз? Кайсы вакыт концертта акырып сорыйлар әйме Рифат теге. Шарапов килдеме, Зарипов килдеме, без теге икебез дә сәхнәгә чыккач инде теге. О, дәррәү килеп кул чабып, теге үзебезнең икебезгә багышланган юмор бар инде. Әле менә шуны күрсәткәч, ничектер икебезне бер тирә күрәләр, без инде икебез дә сәхнәдә бер тирә булгач, теге дуэтым бит инде чыгыш ясыйбыз, алып барабыз. Шуңа күрә икебезне күбрәк күргән. ну Рамилне күбрәк Икесен. кемнәр ярата әле Рамил? Кемнәр? Ничек? Сине күбрәк кемнәр ярата дисең? Әйтегез инде, кара әле. Айда ялла. Сер тоткан. Әйттерәсең инде. Менә без Рифат белән инде 3 ел дуэтым алып барабыз әйме. Менә Рифатны никтер күбрәк кызлар ярата. Яшь кызы. Әй, мине әбиләр. Әбиләр мине урамда күрсәләр теге зур кылатлы Худайны күргән кебек менә теге. Килеп тотып карыйлар, кайсы вакыт теге Кулагын тоталар мисың кайсы? кашны җылкып карыйлар. Нәрсә татарлык бар бит тоталар инде. Әле бер әбин бер концерттан соң комплимент итте. Эй, Шарапов, тормышта бигрәк матур икәнсең. Телевизордан гына жүләр булып күренәсең. Сиңа нәрсә диләр? Яшь кызлар. Яшь кызлар. Яшь кызлар нәрсә? Хатының килдеме бүген концертка, юкмы? Яшь кызлар Рамил әле нәрсәләр сөйләп тора, ул хатын да карый бит инде. Әлбәттә. Диләр хәзер сөйләтәм дип булды. Юк, мине дә биләр ярата. Мине яшьрәк әбиләр ярата ди. Нәрсәгә димиләр инде? Каядыр таныш, каядыр Рифат диләр, каядыр инде теге теге җегет бит әле кадашаларын җырлаучы дип тә истәп куялар. Шикерткә. Шикерткә диләр, ябык диләр, скелет дистрофик диләр. Әле күптән түгел яңа ел алдыннан кибеткә кергән инде. Шунда чыгып барганда пакет әйберләр күтәреп чыгып барам. Бер абый мине таныды да, бер 50 яшьләр тирәсендә булгандыр инде. Исем әйтә алмый. Ни бу бит ни теге зубашистка бит бу. Ябыклык кайткандырмы, нәрсәгә әйткәндер инде. Теге урамда да теге журналист белән эндәшмиләр, көләләр генә. Я? Эшләр барадыр бит җегетләр. Эшләр бара. Ай, не булды. Миңа таба кирәк. Кайныйбыз. Таба кирәк миңа. Күкәй бар. Кукмара табасы. Синең эшең бетә бит, нишлә бит? Әйе. Катамыр күкмара табасы кирәк мәллә. Әйе. Менә сиңа мәрмәр ислеклесен бирәм. Әле моны сытрын әйтмәгәнмен дә. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл савыт-саба заводы ачык акционер җәмгыяте менә шундый мәрмәр ислекле инновацион савыт-сабаларда тәкъдим итә. Мондый югары ислекле технологик ислек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак, шәбрәк, тәмлерәк кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль табак һәм чуеннарны Күкмара коллекциясенә табарсыз. Әгәр дә кая табарга белмәсәгез, өйрәтәм. Казанда аларның фирменле кибетләре бар. Павлюхина урамы 114 корпус 1. Нәкъ менә шундый мәрмәр ислекле таба сиңа ярдәм итәчәк хәзер. Син баклажан кыздырмакчы буласың. Баклажан кыздырмакчы булам, салатка бу. Так, Алла ярар. Син миңа әгәр ни бирсәң, сау. Кара әле.
Sirege ашып сабагат батыр. Ник бирок мында ярдәм итәбез. Синең эшең әйләнсәк юк кебек. Yok, эшләүчесенә карап бит. Ник яхшы килеп чыга. Рамил, яме. Ашуламма. Юк. Үпкәләмә инде, ашуламма инде, яме. Бергә ашыйбыз бит. Бергә ашырга. Карале. Безгә тирәнкан безнең итә белгеч киләчәк. Белгеч килеп менә калып карап, кайсыгызның ризыгы тәмлерәк. Безнең пешергәннеме? Әйе. Казанның Сине куркытма. шеф-поварларның берсе. Ярар, әйдә, аңарчы без курыкмыйча гына сөйләшик. 2 апрель турында, 2 апрель дуслар, зур тамаша, грандиоз тамаша, шоу программа TMTV телеканалы үзенең премиясын тапшыру тантанасын үткәрәчәк. Була ул тәүге тапкыр, ягъни әле беренче тапкыр аңарчы андый шоуның булганы юк. Һәм безнең җырчыларыбыз, артистларыбыз төрле номинацияләрдә инде шул премияга ия булачаклар. Син дә кил, яме. Син дә кил, мин инде шанам Рифат булыр дип. Чөнки син Рифат дустым, Рикаш, апайым. Анда берничә номинациядә инде бар. Аның берсе гастрольләр рекордсмены дип атала. Ага. Кемнәр белән бергә? Беләсеңме кемнәр белән бергә син? Юк, хәтта даже күз алдым. Тимаев, Ринат Рахматуллин, Фирдус Тямаев, Ринат Рахматуллин белән. Рифат Зарипов. Ага. Кайсыгыз күбрәк концертлар кайтканда карап барасыңмы бер-берегезнең? Карап барабыз инде, без барыбыз да дуслар инде, Фирдус белән дуслар, Ринат белән дуслар. Конкуренция көчле икән монда. Әйе. Монсы бер әле тагын берсе бар. Тагын бер номинация син. Ул да булса, искәчем иң яхшы концерт программа номинациясе. Концерт программасы номинациясе. Анда кемнәр белән? Бар анда. Артистлар бар. Анда җырчы кызлар да бар. Ансы сер дейме. Ансы сер әлегә. Анда сер. Синең инде тамашаңның бие әле кайнана бит әле? Бу былтыргысы, алдагысы иң беренчесе туганнар томашалар иде. Туганнар тумачалар. Менә шул программаны, ха? Я ничек беләсең, шанслар бармы? Рифат Зариповка. Белмим инде, газ TMTV телеканалы премиясын алырга. Алла бuyurup. Белмим, тамаша. Син ничек уйлыйсың, Мария? Я үзе әйтә алмыйм инде, син әйт. Нәрсә дип әйтим? Ну, Алла бuyurup номинацияларда әле бит үзенчәлекле күп гастрольдә йөрүчеләр, Ринат абыйлар да күп йөри инде. Фирдүсләр дә күп йөри. Бездә Лейбер Иң яхшы концерт программасы, ну, начар булмады бит инде. Юк, шәп йөрибез. Туган томашалар. Безгә 2 номинациясында да җиңсәк, бик әйбәт булыр иде. Бер дә артык булмас диге. Әй, артык булмас. Рифат, мин сине поддержу. Поддержу деме татарчасын әйт. Астан тотып. Бүләкне астан тотып күтәрәбез, Алла бuyurup. Яхшы. Дуслар, җегетләргә дә, Рифатка да уңышлар, Дустар Амилгә дә уңышлар теләп, инде без чакырып китеп калабыз әлегә зур грандиоз тамашага 2 апрель көнне кичке сәгать 5-тә Пирамида күңелләшү үзәгендә. Инде белешмәләр өчен телефонны һәм дә кайдан әлеге билетларны алып булганын сез экраннарыгызда хәзер вакытта күрерсез. Килегез, шәп булачак. Мощно булачак. Мощно. Җегетләр, син нәрсә ясыйсың монда? Булат абыйсы, Нәрсә без бу? ясыйбыз хәзер. Соус ясыйбыз. Алла бuyurup, менә. Как Салатка нәрсәгә? соусмы? Юк. Biz бит инде куйдык, тавыкны куйдык бит. Миңа хәзер масло кирәк. Буларны Сливочный майны ртик. менә бу табага саласың. Уста кулинар дигән фикер уяттың әле миндә. Мин дә шулай дип ышанып каласы киләм. Менә үзең шана башлады. Булат абый, менә миңа бу савытка саласың. Башта май сал, яме? Мой менә. Белгән шулкан була. Син моны хак кызмакчыласыңмы әле? Башта май Бу белән. салатка булар. Бу салатны каян күрдең син? Бу нинди салат була? Бу салат төштә күрдем. Әйдә, салалы май. Монда безнең дигәне салар вакыт җиткәндер инде пешкәндеге. Диге ул безнең күбрәк бутка булган. Менчә ул шулай булырга тиеш аның Мин дә шулай булырга тиештем. Димә дә күбрәк салыйк. Безнең коллектив зур. Сезнең үзегезнең коллективда бармы теге? Кок. үзебез белән мультиварка йөри, кызлар пешерәләр, ашаталар, пешерәләр. Хәтта шулай. Хәтта шулай, ну кайбер районнарга барасың, кай вакытта теге яки теге кафе таба алмыйсың. Я булса да теге районнарда бит кайбер шитләрдә йөргәндә, теге шәһәрләрдә йөргәндә 2-3 көнлек әйбер дә ашатып чыгарырга мөмкинләр. Мин ашамды, мин аңладым. Аңладым ни өчен ябыклар. Дуслар, сез мультиварка күпме әйбер сыйганын беләсезме? Ну, менә мондай кастрюль инде 5 литр инде анда. 2-3 литр. Җитә ул. Булар 9 кеше, шуның 6-сы ираттыр әле. Әйе, 6-сы ират. Биючеләр, киргә кирәк энергия, сикерергә энергия. Булар инде иш кашык мультиварканы ашлар да, Аллага пәр. Юк, аның кырында дашираклар бар бит әле. Рифат, ничә тапкыр ашыйбыз без? 3 тапкыр. Понедельник, среда, пятница. Крес. Обычный кеше. Так. Бөтен сире шунда икән. Әле бит бу да кирәк. Менә монда сал мыксында. насыласы бар.
Бізге бітелі мұнарға ненде саласы? Кукуруза салабызмы? Кукуруза саласы Кукуруза болады. консервлаган бит, әйе. Салайын ма? Әйе, шунда. Дұрыс була ма? Дұрыс бұла, бик дұрыс Болды. бұла. Китаптағы шабылар. Аллаға тапшырдық. Біліп ішедір деген фикір туа менде. Шулай Алла Ну, берсе тәмле Алла болады. берсе, жігітлер, сіз бүгінгі тапшырудансың. Сіз енді ким дегенде бір итке юмореска сахне силерге алдыңыз. Мұнда Өзіңіздің пішіру турында, пішіру мажаралары. бұл бізге келесі программа тәмлі краш һәм Рифат Зариф, Рамил Шарапов деп Міне, атаса. міне, Жоқ. Ничек тұрымда ойнарға керек. Сіздің ябықлықны һәм пішіру ашауны. Һәм ең бірінші концертқа ең VIP орынға шақыру билетін мен күтіп қаламын енді. Валла бұйрық. Обязательно Яғни. бола Алла шабылар. берсе, біздің TMTV каналы белән бітіміз бірге келербіз. Өзге етмесе поддержать итербіз сізні. Бұның май әзірек болған екен, майын. Сау салмай, жәлләмәм. Рифат, май жәлләмәсәң, біраз ит құна, май құна өзіңе. Может. Қара, бұл бек тәмлі бұтқа болды бұл. Құстар көресіз ме? Міне, өзім Әсәдір келіп шықты мұнда. өзім ясаған болсам бұлай болмайды. Кішіге тапшырсам шол екен. Қазір сен айтасың, бұл атқанабызды деп бітінесің, шылай ма? Ярар, әлі ұстар мен мұны қойып қарамадым. Жоқ, бек тәмліге шаптыра, бек матур келіп Аның шықты. үшін біздің білгішіміз бар. Эксперт, біз қамады Рифат деп сонда сенің іштәрін чек екенсің. Менікі әйбет болады abi. Енді бітті Соус менде. жасадық. Соус. Все, міне қазір енді петрушкаларны ғана салам. Һәм енді біздің тауыққа соус әзір. Салатқа майонез керек болacak. Болды, майонездан бұтырыз, аны 3 секунд телер бізде. Шöyle barbar ғайлы келген пайтасы келе, менің енді білем сіздің бик қызықлы мөнәсәбәтләр әрқалда сенекі бабай білен. Тиістің қатымның әтісі, Рифат исемлі. Рифат, әйе. Шоғал сен классташ, не үшін классташ? Жоқ, енді қызық етіп күнә, менен сұрыларсың, Рифат дегеш, нешік үндешәсің, нешік кім деп айтасың енді деп, нешік деп айтасың, бабай деп айтасың енді, Рифат бабай деп. Бір интервьюда сұрағандар, жоқ, міне бабайдан башқа, міне Рифат бұғаш тағы нешік тір деп айтасыңдыр бейтін деген. Білмеймін, шойарып біз күлішіп, ол мені адаш деп бері, мен анарға классташ деп бері, деген шекелі күлішәбіздің, шайаршабыз, бабай шылаяқ юморын аңлай тұрған. Кіші. Юмор хислек. Юмор хислі, балыққа ерге юморны ярата, барсында ярата. Менің тоже бабай, Сенімлі мировой. бабайым. Зенферінің әтесі. Зенфердің Аның әтісі. семен чек. Наил. Біздің бабайны Кушаматы Кулебин деп ертелер нәрсеге Кулебин, чөнки ол Запорожец двигателінен самолет шығарған кіші, ясаған кіші. Енді. Шунардан өзі шыққан кіші. Қошан болған бұ? Бұда болды хәл бірінші ел. Йо, шыққан deyip аны шырға бола бет. Неден қиядан да асқата бар деген. Нормально. Барып іштерін жерге. Бізде жып нормальный приземление Міне біле. бұларының міне уақытын ғана біліп бітірмей, қой уақытта саласы екен, асыра салып қоясы бетін, деймін. Жоқ, сен мұны салма, сен мұны салатқа айырмайды. Сен мұны Айырмай қыздырмай соус. шағын. Әйде, Бұла табысы. Әйе, йо, силәл ол вақиға турында нәрсе ол. Силәл деп. Іштмеше қалған қаядыр. Ол реально болған хәл алдаламайым, теге бабайны мақ көтәрішін генә түгел. Бәлемнә теге Запорожец двигателін барыбыз да біләйін, Запорожец машинасын двигателінен өзі ясаған корпуслы самолет двигателіне қойып, өзі шуннан ішіп, өзі шун белән нормальный приземление ясап. Бабай дәресін әйткәндә. Аны битне қадыр язырға тиешләр. Ол өзі, әйтәм шуңа күрә Кулебин, ул бик башлы, теге бүтін өзі тракторлар ясый. Ул мәсәлән, хәзерге вакытта сезон тотына бит инде. Майда бүтін жерде ашлама, сибеле, кырларда ул гына Жерне сүрергә кирәк. ул ясады шундай. Опять-таки трактор бик кызык кына жеңіл. Ул менә тыр буенча 60 км в час разгоняться итеп, септер бәйләндереп йөри, үзе шунда рульда. Акча эшләй бераз. Акча эшли, бераз дип инде белмим, әйткәне юк. Но Сездән сорап килми инде. Юк, Ульяновсктан, мәсәлән, Уфага кадәр самолет белән очып барып дусларына сборга җыелырга мөмкин. Ул самолет на ходу ни команда? Теге самолет түгел, ул үзләренең дуслары бар алар, мәсәлән, Ульяновск шәһәренә барып, андагы теге дуслар белән самолетка утырып, бергәләп Уфага кадәр очып, мәсәлән, анда дусларга күршеп, сборда бер-берсен төрүкләрен язып, кире кайтып. Но хәзерге вакытта инде ул самолетлар белән шөгыльләнми, трактор белән дә, командировкаларда йөри машина белән. Синең үзеңнең машинаң бармы? Минекеме? Сатып алдыңмы? Бар, Нәрсәгә кирәк иде? кроссовки бар. Адидас деп атар. Нәрсәгә кирәк? Бабайга гына Ясап бирә. ясап бирсен шунда. Җиңел генә, күп Идея. бензин белән түгел, су белән эшли торганны. Mazda 50 Әйе, Mazda. Ул үзең яшең буенча. Алла бир. Менә бит. Менә шундый хәл. Минеке бетте. Биттеме эшең? Әйе. Ну, алайса син җиңдең, булды, молодец. Всё. Җиңүче бар. Мен риза. Эштә. Мен риза. Финишка беренче килеп җитүче. Дуслык җиңсен.
Менә ансын дуслыкны юкмы икән инде без тикшеребез. Рамилнең салатның эше бетте кебек, чөнки монда майонез белән авгатас калды. Әйе. Тавык пешкәч чыгарабыз. Синең эшең беттеме, нәрсә калды? Минем бетте почти дисәк тә була. Менә помидор гына турыйм да, буларын әзерлим дә, менә баклажанны салабыз да, салат әзер була. Әзер тузына сибез, все нормально. Чики-пуки. Дуслар, мин инде хәзер Рифат белән Рамилне катыкка чыгарабыз да, озатырга тиеш булачакмын башка бүлмәгә һәм чакырачакмын әлеге студияга белгечебезне. Әлеге ризыкларны ничек тә булса кабып карап, үзенең фикерен әйтер өчен. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Я дуслар, нәтиҗә ясар вакыт килеп җитте, ләкин нәтиҗә ясаучы мин түгел. Тәмле булсын рестораннар, шеф-повары, хуҗабикәсе Ризапа Хусейнова. Ризапа, сәлмисез, хәерле көннәр. Исәнмесез Булат, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар. Без инде пешердек бүген. Тырыштык. Күреп торам, бик матур пешергәннәр, Бик бизәлешләре дә ничек, ә? Әйе, бик матур. Монда егетләр, егетләр. Бу егетләр. Чөнки күренеп тора инде. Шашлык егетләрнеке. Менә монда әле кызлар да булай кабыр чакта әзерләй алмый. Дип әйтсәң, шул матур иттереп. Бик оригинальный. Әйдәгез. Әйе. Нәрсә сөйләп торабыз? Бик оригинальный, әйе, менә бу иң беренче монда помидор, Баклажан кыздырып баклажан, салдылар. әйе, күрәм. Сарымсак белән. Әйе, сыек май белән. Әйе. Сыек май белән. Әйе, без бит инде хәзер. Бутап, болгатып. Әйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Баклажан кавемләре башта. Аны китеп тормасагыз инде бөтен килештәйнән порциялары зур түгел. Бик ябык җегетләр пешерде, моны әзерләде. Бик тәмле. Бик тәмле. Менә ябык егетләр дөрес туклана беләләр. Шуңа ябык та инде. Әйе, шуңа ябыкта, майонез да юк. Менә үз тәме белән баклажанның кабыкларын чистарткан, помидор, әшкелтем шундый тәмнәр биреп тора. Бик тәмле. Әйбәтме? Әйе, бик тәмле, субханалла, бик тәмле. Ходы менә бу салатны кабып карыйга алайса. Менә бу кашык белән менә әсенә Бәгъзәле, алып. ага. Бу салатны да пробуясагыз, монда пешкән йомырка. Ләкин монсында майонез инде. Без контраст Әйе, булсын өчен әйе. дип майонез алар. Пешкән йомырка, Ветчина бар бугай. ветчина бар, әйе. Мин әле искә төшереп комиссар салды икән бу җегет дип. Мин күргәнчә тура да куйды инде. Сыр, Бик тәмле, туклыклы монысы. туклыклы. Майонез. Майонез әзрәк күбрәк инде, но егетләр өчен ярый. Ашарлык. Әйе, ашарлык тәме, тызы да бар үз урынында. Матур иттереп бизәлеше дә бар, бизәп куйган. Әлбәттә ризыкны гына пешерү түгел, аны менә шулай матур иттереп табынга бирү дә бар. Ул осталыктан килә. Менә бу егетләр бик осталар. Иә, менә сезгә башка тәлинкә. Монысы инде кайнар ашларны карар өчен. Әйе, менә бик шундый Тавык шашлыгы. Әйе, тавык шашлыгы менә бик шундый тәмле иттереп. Монысы ризотто. Әйе. Безнчә ризотто дигән булды инде. Әйе, бик тәмле шундый. Ризоттоның күренеп тора. нигезе дүг икәне аңлашыла инде. Нәрсә бар исәлә бөтенсен тутырды. Айрым кыздырып, дигесе генә бераз узаграк пеште кебек. Әйе. Боткага үрелде бераз. Әйе, әзрәк кенә дигесен. Ну, Иртәрәк егетләр өчен монсы да әйбәт. Иң мөһиме тәме әйбәт. Матур иттереп салып биргән. Кукурузалар шулай күренеп тора. Борщын да кыздырып салган. Матур. Әйе, шундый аппетитны китереп тора торган ашыйсы мине аша әле дип тора. Менә бик Үзләрен матур. табасыз. Әйе, бик матур. Шашлыкны, Шашлык. менә шашлыкның кыяфәтенә килсәң, бик матур. Суганын да матур иттереп кыздырган, борышын да шундый матур оригинальный иттереп куйган. Помидоры да бар шунда. Менә һәрбер нәрсәне мариновать иттеме башта тавыкны? Әйе, тавыгы да менә әле хәтта суганын да маринатлады. Су белән уксус кушып, бераз гына суганны шунда тутырды дип әйтәбез. Менә духовкада пешергән инде ул аны. Әле әзрәк кенә суынып киткән кайнар кие шашлыкны бит инде кайнар кие ашыйлар, әйе. Ну, матур булат. Менә нәрсә әйтәсең инде? Тел теш тидерлек түгел. Юк, сүз әйтерлек түгел, матур иттереп салат яфраклары белән, укроп белән, петрушкалар белән бизәгән. Моны бер оста, бик оста хуҗабикә дә шулай табынга бирә алмый. Бу егетләр бик оста, егетләр бугай. Бик оста 10 ел элек кергән имсен тапкыр кухняга пешерергә диде. Субханалла. Шуңа мин үзенә шаккаттым әле бүген. Ашарлыкмы дип сездән беренче проба ясатам иде. Мине кап карамады. Бик тәмле. Бик тәмле. Пешкәнме? Тәмле иттереп борышы.
тәм биреп тора. Кара борыш. Вала син. Аджика бармы монда, нәрсәдер бар монда? Соусына салдың бөтен нәрсә. Әнә теге тәмләткечләр, менә мондый тәмләткеч бар янда. Әйе. Әйе, менә бик тәмле. Бик тәмле. Сизеләме шуныкы? Борышда Әйе, бик сизелә, бик матур, бик тәмле, бик оригинальный. Нәрсә Риза әйтәсе гел килә? макты инде, гел макты Риза. Нәрсә генә әйтәсе килә? Аңа жаратам диде. Әфәрин бу ризык. Бу искитмәле. Үзе карап Оригинальный. утырганда шаккатып утыра диде. Кара әле, 10 ел элек менә тормыш иптәшенә әйтәм, пешер. Бу бәрәңге. Диләре, кер кухняга, ашарга гына түгел, пешерергә дә. Бу җегет әйтәсе иде. Әйе. Монсы 5 ел кермәдем ди кухняга пешерергә. Соңгы тапкыр 5 ел үтеп әзерләгән булган. Гастрольдә. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, бу бәрәңгене сез ашый алмыйсыз. Ләкин пешереп карый аласыз. Әйе. Менә сез аны ахырыннан башына кадәр карасагыз, әлбәттә пешерерсез, пешереп карарга кирәк бу ризыкны. Һәм инде Тәмле котлетны булган. бик Бу, тәмле моны булган. алыгыз, Моны алып, алып кисергә кирәк, әйе. кисеп. Чөнки бу Мин аны рулет. бу рулет иттереп Рулет ясады. иттереп ясады, Мин аны салатны. рулет булса уртасыннан кисемәле була. Тапалады башта. Менә аны пешкәнне әйтә алмыйбыз. Ничек бәлки артыграк тотканбыздыр. Ул үзе дә белми, мин бераз шамалабрак инде. Мин пешсен өчен зарак тотам гадәттә. Так. Менә ничек бит ул катлам булып тора, ничек иттереп матур булат. Менә бит. Монда ветчина бугаяйме? Әйе, ветчина белән сыр. Әйе, менә ничек. Менә хөрмәтле тамашачылар, карагыз әле. Менә егетләр. Ат егетләр. Егетләр. Әйтми сезгә егетләр. Әйе, менә. Капара кирәк хәзер. Әйе, куып карарга кирәк. Соңгы эше калды. Сезнең вердикт. Шундый тәмле ашый, сез менә шак тилеп торам. Булат моны ашап карарга кирәк. Тызы да үз урынында. Булганмы әллә? Бик тәмле, борышы да бар. Шундый монда яшел тәмләткечләр дә әзрәк салып җибәргән ахыры. Бик Алды тәмле, инде әйе, бөтенесе дә әйбәт. Искитмәле бу егетләр, бик уңганнар, бик булганнар, бик Кайсы тырышлар. җиңде инде? Мин айыра алмыйм Булат. Буларның бу ризыкны иң беренче табынга куйган вакытта ризык калтырап торыр ди. Миңа нәрсә дип әйтер икән хуҗам дип әйтер ди. Шуңа күрә инде бу ризыклардан мин гаеп тапсам, Ходай Тәгалә миңа әллә ниләр бирер. Шуңа күрә бу егетләрнең икесе дә искитмәле, икесенә дә бишле һәм шунда бер плюсны да истимәле. Әле хәтта кызларга да моны Әйе. хәтта билге куйган юк Риза апаның. Әйе. Менә бит, менә егетләрнең йылдызлы минутлары килеп җитте. Риза бик зур рәхмәт. Монда безнең икесе дә юморист, икесе дә пародист, икесе дә ябык кына инде. Берсе 50 кило, берсе 55. Рифат Зарипов белән Рамил Шарапов иделәр. Рамил Шарапов касыякта иде. Рамил Шарапов бу якта иде. Бу җегете Шулаймы? Әйе, бу егете таланты. үзегезнең як җегете. Әйе. Таланты бар икән. Аллаға шөкер, безнең бу аяклары, мишәр яклары, анда талантсыз кешеләр юк. Аллаға шөкер. Шул бер авылдан диде инде. Рафаил Әйе. Латипов авылыннан, Раил Садыровның бер урамнан диде. Әйе, Толымбайдан алар әйе. Толымбайдан. Риза бик зур рәхмәт. Билегегез өчен һәр вакыт бик тәмле сөйлисез. Сез тәмле сөйләгәннән дә инде шундый тәмле булып китә. Рәхәт Исән сау булып. булыгыз. Әйе, рәхмәт. Бик сыкланып карыйм Булат. Матур иттереп бу передачаны алып барасың, тәмле керәшне алып рәхмәт барасың инде. Булат әйе. Менә шын гына һәрбер сүзең урынны, һәрбер сүзең җиренә җиткереп, әйе, әйтәсең кызларга да, егетләргә дә, артистларга да матур сүзләреңне табасың. Шуңа күрә сиңа уңышлар. Рәхмәт, Риза апа. Әйе, Тим ТВ каналының тәмле керәшенә уңышлар. Аны халкыбыз бик күп яратып карый. Мин үзебездә ресторанда да Тим ТВ каналын һәр вакыт карыйбыз. Насы дөрес. Һәрбер килгән кунаклар татарча җырлап тора, тәмле керәшне әлбәттә Карап куябыз. тора. Әйе, карап торабыз. Тәмле булсын ресторанында. Тәмле керәшне карап, матур иттереп яшәп, эшләп ятабыз. Амин. Ашларыгыз тәмле булсын. Рәхмәт. Дуслар, безнең белән безнең бүген белгеч ролендә тәмле булсын рестораннар Шилдәрия шеф-повары, хуҗабикәсе бик уңган Риза апа Хөсәйнов. Риза апа, зур рәхмәт. Исән сау Тагын булыгыз. чакырып көтеп калабыз. Амин, шулай килергә Ходай насыйп Очрашырга етсен. язсын. Әйе, Инде исән сау чакырабыз булыгыз. җегетләребезне. Я җегетләр, килде, Риза апабыз килде, бәясен әйтте, фикерен белгертте, китеп барды. Бик күңелле китеп барды һәм беркемгә дә әле мондый бәя әйткән юк. Беркемгә дә әле ишкә, хәтта кызларга да, бик остап шушы кызларга да
Şuna göre mine Dilara bilen Zinfir bitelim mi? Әйе. Pişirigez, mine bularını pişirtigez gastrollerden qaytkan vaqtda işsiz tutmagız yemep. Çünkü mında yugarı beye bergeni жоқ edi betesiniz. Қойсыбыз жеңді болат шуны айт. Дәл сен мында саатны кап карады, саат урында, тәртип барысы да. Рахмат. Мен айтам, шундай ябык жигитлер әле башта исемнәрен әйтмим бит әле. Шуңа ябык та инде шундай саат арашаганга ди. Диетик. Диетик бик тәмле. Син салатың әлбәттә диетик түгел, майонезы бераз гына күбрәк, ләкин тузы урында, барысы урында. Шулай бәйләнерлек урын тапмады. Аны бизәлеше дә матур ди. Менә бит яфраклар куйганнар, үләннәр куйганнар. Икенче ашлары бөтенләй менә бу инде оста хуҗабикәләр дә болай матур иттереп чыгара белми әле аны ди. Ничек матур бизәлеше, куелышы, бөтен сәләмә ашыйсы килә кенә тора дип. Бап карады, әлбәттә дигесе бераз гына артыграк заграк пешкән. Аны сөйләп, җегетләргә ул бер нәрсә түгел. Бик ашала, бик тәмле. Чөнки урында барса матурлыгы кабаттан әйтәм. Ашап карады ризыгын, шундый тәмле, шундый пешкән, маринатлап тордым әллә әйтәм. Әйе. Бөтенесе дә. Шуңа монда 5 Рахмат. синеке. Ну, сиңа Рамилләк. Бәрәңге авызлар итә. Кызлар, сезнең мондый бәрәңге ашап та караганыгыз юк ди. Беләсезме? Шуның хәтле оста килеп чыккан, шуның хәтле. Ул бит җиңел дә башкарылышка. Һәм шул хәтле шул вакытта бик тәмле дә килеп чыккан. Шулай ук куап карадым менә кисеп урталай рулетны. Барысы да урында, барысы тәмле, җиренә җиткән. Монда да 5, монда да 5 һәм хәтта плюс та куйды менә. Плюс Икегезгә. икебезгә дә. Алла. Шапкаттым, мәдә бу җегетнең 10 ел кергәне юк, монсының 5 ел кергәне юк. Пешерергә инде кухня бүлмәсендә. Рахмат бик. Шуңа җегетләр молодцы. Рахмат үзегезгә. Сізге рахмет. Күпкә рәхмәт кенә түгел әле, рәхмәт. Ал әле бүләк тә бирәсез. Бүләге дә бар бит әле безнең яраткан спонсорыбыздан. Күкмара металл заводы Ашык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч мәрмәр ислекле яңа инновацион таба. Бөтен җегетләр бик тәмле пешә. Бик зур Берсе рәхмәт. кимий дә, ябышмый да. Бик Аллаһ рахмат. тәмле иттереп сыйларсыз инде тормыш чәчәкләрегезне. Бик зур рахмет. Рәхмәт. Рамил сиңа, Рахмет. Булат сезгә тагын рахмет. бер сиңа, Рифат. Рәхмәт. Шапкаттыгыз. Чынлап та, тапшыру башына моны хәтле көтмәгән, моны хәтле булырсыз дип. Аллаһ шөкер. Әлбәттә инде бу Ләкин сез нәтиҗәсе көткәннән дә артыграк булды. Сезгә рахмет. Тәмле фрешкә рахмет бик зур. чакырганыгызга, Сезгә рәхмәт. булганыгызга Әйе. Килегез. тәмле ашап, тәмле иттереп яши. Инде сез, кадерле тамашачылар, Рифат, Рамил концертларына йөрегез, килегез, көлегез, җырлар тыңлагыз, күңел ачыгыз. Карагыз әлбәттә инде безнең тапшыруны атна саен тәмле краш TMTV телеканалында егетләр зур рәхмәт уңышлар, иҗади уңышлар теләп калам. Кемнәр бу рецептларны күрмәде, алар экранда бар, әлбәттә интернет битләренә дә табаласыз безнең әлеге тапшыруның башка чыгарылышларында. Хәзергә саубуллашабыз, исән сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле крашны TMTV телеканалынан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока.